Сәлам дуслар, яңа 2020 ел белән котлыйм сезне. Бу ел үзләренең җиңүләре, уңыш һәм муллык белән генә тарихка кереп калсын иде. Менә шушындый изге теләкләрдән без үзебезнең 2020 елда тәүге чыгарылышыбызны башлап җибәрәбез. Белгәнегезчә, 2020 ел көнчыгыш календарында күсе елы булып санала. Ягъни бу елны финанслар белән проблемалар булмаска тиеш. Шулай ук күсе мәхәббәт һәм зирәклек символы булып тора. Менә шундый бөтен яктан килгән елны матур һәм күңелле итеп каршыларга кирәк, шулай бит? Яңа ел бәйрәмнәре артта калды. Кышкы рәхәт каникуллардан соң да инде 2 атна укырга өлгердек. Гыйнвар ахыры җиткәнгә бу бәйрәм турында сөйләп утыру урынсыз да кебек. Әмма беренчедән гимназиядә яңа елны каршылау бик матур үтте. Икенчедән көнчыгыш календаре буенча яңа ел әле 25 гыйнварда гына килеп җитә. Ә төрки халыкларда исә гомумән яңа ел фәкать яз көне 21-22 мартта. Көн белән төн тигезләшкәндә генә башлана санала, Нәүрүз бәйрәмен зурлап үткәрә алар. Шуңа әле соң түгел дигән уй фикердә гимназистларның бәйрәм мизгелләрен хәтерләрдә кабат яңартып үтәргә ниятләдек. Кечерәк сыйныфлар өчен бәйрәмне 8нче класс укучылары әзерләде. Холодное сердце мультфильмын татарчалаштырып Салкын йөрәк дигән әкият әзерләгән иде алар. Явыз сихерче белән шат күңелле Олов, Язилә белән Ания, әлбәттә инде Кыш бабай белән Кар кызы белән бергәләп кыз малайлар җырлады да, биеде дә, уйнады да, күңелле бәйгеләрдә көч алышты. Югары сыйныфлар инде үзләрен зурларча тотты. Һәр сыйныф табын әзерләгән, бәйрәм тамашасын шуннан торып күзәттеләр. Мул табын артында сыйланып та, сәхнәдән яңгыраган шаярулардан елмаеп, көлеп тә, һөнәри осталыкларын күрсәтеп тә бәйрәм итү бик күңелле икән. Менә шулай күңелле каршыладык яңа елны. Булар белән генә беткәндер дип ялгыша күрмәгез. Интернет ягында яшәүче укучылар белән искечә яңа елны да үткәрдек әле. Шулай ук табыннар артында, шулай ук җыр бию һәм күңелле бәйгеләр белән. Яңа елны ничек каршыласаң, алдагы елың шулай үтәр диләр. 2020 ел күңелле дә, матур да, уңышлы да ел булсын. Барыбыз өчен дә. 15 гыйнвар көнне исән булган булса, Актанышның гына түгел, бар татар халкының горурлыгы, Сарар сандугачы Әлфия Авзаловага 87 яшь тулган булыр иде. Аның исемен мәңгеләштерү максатында гимназиябызда Әлфия Авзалованың музее ачылды. Алдагы сюжетыбыз шуның турында. 2019 елның иң истәлекле вакыйгасы буларак, гимназиябызның интернат өлешендә легендар җырчыбыз Әлфия Авзаловага багышланган музей ачылды. Әлфия апага багышланган тәүге музей ул. Рәсми рәвештә музейны ачу тантанасы 30 ноябрьдә узды. Бу мөһим вакыйганы безнең белән бергә Казан Федераль университеты ректоры Илшат Рафкатулла Гафуров та уртаклашты. Мәртәбәле кунаклар китабында Татарстанның халык артисты, Татарстан Дәүләт Советы депутаты Рамил Төхвәтуллин, гимназиябызга кунак буларак килгән Резда Вагыйзовның да изге теләкләре урын алган. Музей безнең татар теле һәм әдәбияты укытучысы Ландыш Филис кызы Әхлетдинова тәкъдиме буенча тормышка ашырылды. Әлфия Авзалова музейын ачу идеясы 1917 елда Әлфия Авзалова үлгәннән соң барлыкка килде. Әлеге музейның концепциясын эшләп, элекеге укучым белән тормышка ашырдык. Музей үзенчәлекле, беренчедән ул интерактив, икенчедән Әлфия Авзалованың музее бердән-бер әлегә. Бу музейга кергән һәр кеше Әлфия Авзалованың сәхнә күлмәкләрен күрә, иҗатына кагылышлы экспонатлар белән таныша ала. Гомумән, һәр почмагыннан мәшһүр җырчы моңа агылган бу музей сихер дөньяны хәтерләтә. Күптән түгел гимназиябез укучыларына да музей белән танышу чарасы оештырылды. Әлфия апаның моң дөньясына ясаган беренче адымнарыннан башлап, танылган шәхес булганчага кадәрге тормышы белән таныштык. Иҗади биеклеккә нинди сикәлтәле юллар аша килүе турында мәгълүматлар алдык.
Музей интерактив җайламалар белән тулыландырылган. Без һәр стендта Әлфия апа Авзалова төшерелгән видеоязмалар карап үтә алабыз. Шулай ук укучыларыбыз һәм килгән кунакларыбыз Әлфия апа Авзаловага кушылып караоке җырлый алалар. 15 гыйнвар Әлфия апа Авзалованың туган көне. Истәлекле дата уңаеннан музейга Актанышның Гарәбә ветераннар клубы өлкәннәре килде. Алар караокега кушылып, рәхәтләнеп Әлфия апа репертуарындагы җырларны башкардылар. Музей белән бик кызыксынып таныштылар. Җырчы турындагы истәлекләрне барладылар. Музей ишекләре сезнең өчен һәрвакыт ачык. Кереп, моңлы сандугачыгыз белән танышыгыз. Шулай ук башка бик шәхесләрне дә онытмагыз. Кеше күңеле белән гомере буе бала булып кала диләр. Олы кеше инде курчак белән уйнап утырмас, ләкин гади чапраклардан курчак ясау безне шул рәхәт вакытка кайтара. Бу һөнәргә безне Гүзәл Фәрит кызы Хөснетдинова өйрәтә. Гүзәл Фәрит кызы сәләтле балалар өчен гуманитар гимназияга 2017 елда 3 ел элек килгән. Ул безгә рәсем сәнгатен без бөтенләй белмәгән яктан ачыклап, яңа үзенчәлекле алымнарны өйрәтте. Моңарчы исебез дә китмәгән бу дәрес безнең өчен могҗиза тудыру дәресенә әверелде. Аның кул эшләре бүлмәсе бер качан да буш тормый. Монда язырлар, я кичкенәре кирип шау-гөр килә. Гүзәл апа кемгәдер буяу төсләрен сайларга булыша, кемгәдер тегү, чигү серләрен өйрәтә. Менә бу стендтагы барлык күз ян авырлык эшләр Гүзәл апаның осталыгы һәм фантазиясына, укучыларның тырышлыгы кушып ясалган сәнгать әсәрләре дип әйтерлек эшләр. Курчак ясау проектыбыз да бар бездә. Гүзәл апа үзенең дә, безнең дә эшләрне алып, Казанда Экспо күргәзмәсендә үткән Җәлил фестта катнашып, курчаклар ясау буенча мастер-класста күрсәтеп кайтты. Бу курчакларны сатып алырга теләүчеләр дә бар. Гүзәл Фәридовнаның хезмәттәге уңышларын шушы рәхмәт хаты, мактау грамоталарында да чагыла. Һәр эшем булсын дип, бөртекләп, җиренә җиткән эшләргә ярата ул. Ул балалар ярата, хезмәт ярата, Матурлык ярата. ә без Гүзәл апаны яратабыз. Алда гимназистларыбызны студентлар белән очрашу көтә. Аннан гашыклар көне. Ләкин аны мәхәббәт утында янучылар гына түгел, аның нәрсә икән белмәүче кызлар, егетләр дә көтә. Чөнки алар үзләренең дусларына открыткалар биреп, укытучыларына үзләренең мәхәббәтен белдерәчәкләр. Аннан егетләр һәм әтиләр көне. Озын сүзнең кыскасы, укырга да, күңелне ачырга да, дусларың белән аралашырга да вакытны гына тап. Ә вакыт ул бик тиз үтә. Менә безнең дә тапшыруыбызга бирелгән вакытыбыз тамам. Сау булашам, дуслар. Көннәрегез матур үтсен.